Матур Казан, ғырур Казан, халыкларың булсын гел бергә, балкып турсын мәйданнарың, гөрләп яша Казан, гомергә. Саулармысыз, хөрмәтләребез? Манзара тапшырының иҗат төркеме яраткан тамашачыларын республика һәм шәһәр көне белән тәбрик итә. Бүген бәйрәм уңайыннан без шәһәр үзәгенә чыгарга булдык. Яр әле бәйрәм бар, качан Камал театры мәйданына килер идең? Шулай. Казан, Татарстан. Теләсә кайсы илне, шәһәрне иң беренче чиратта аның кешеләре матур итә. Ә безнең Казанны, Татарстанны таныткан кешеләр шактый. Аларны Россиядә, бөтен дөньяда беләләр. Кемнәр алар? Чит илгә барганда безнең ул ил турында ниндидер күз аллавыбыз була. Ә инде ил белән якыннан танышкач, бөтенләй башкача булып чыга. Татарстан, Казан белән дә шулайрак. Туристларның да безгә бәйле күз алаулары бар. Әйдәгез алар белән танышыйк. Беренче миф. Имеш, Казанда милли киемнән йөриләр. Ир-атларның башында түбәтәй, хатын-кызларында яулык яисә калфак. Әлгі паркка нигезне 1866 елда салалар. Ул патша Александр II исемен йөртә. Менә шушы табагасының бөтен инструменты табагас эләктереп, мискә тыгып, шуннан пешереп алып, кыймакны куябыз. Бәйрәм чыгарылышының кунакларын барлык. Галескәр Камал исемле Татар дәүләт академия театры актеры, Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәтов, Приморье крае мусульманнары диния нәзарәте рәисе Жамал хәзрәт Гарифуллин, Татар милли үзәге җәмәгать оешмасы җитәкчесе 91.4 Сиргач Татар радиосы директоры Фәрит Аймалетдинов, аэрокосмик инженер Надир Баһавиев, баянчы Динар Бәдретдинов, Дәрья сәхифәсендә Ләйсан Хуснуллина, Белепки сәхифәсен Лилия Гыйзатуллина алып барыр. Ә Кытайдан, Вьетнамнан кайткан милләттәшебез дә киләм диде. Ул Данил Шаймуллин. Татарстан җир шары буйлап сибелгән татарларның кыйбласы, туган йорты. Казаныбыздан ерак торсак та, үзебезнең ватаныбызга кирәк икәнлегебезне тыеп яшибез. Без татарлар кайда гына яшәсәк тә бердәм булыйк, бергә булыйк. Мин яратам сине Татарстан, алтаннарың өчен яратам. Күкереп яшем яшнәп яуган, Яңгырларын өчен яратам. күкереп яшем яшнәп яуган, Яңгырларын өчен яратам. мин яратам сине Татарстан, Ғорур халкың өчен яратам. жан өткән әнкәм телең өчен, татар телен яратам. Жан өткән әнкәм телен өчен, Татар телең өчен яратам. Татарстан сине яратам. Адаштырган урманнарың өчен, тугайларың өчен яратам. тугайларым, сәйдәшләрем өчен, Җәлилләрең өчен яратам. Тугайларың, сәйдәшләрең өчен, илһамларың өчен яратам. Татарстан сине яратам. Шуннан да Аллаһка шөкер, Татарстаныбызны яратмаска мөмкин түгел. Ә Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе бүген көне буе туры трансляциядә мәркәзебезнең үзәгендә узган барлык чараларында күрү мөмкинлеген тудырачак. Ә нинди вакыйгалар булганын хезмәттәшебез Лилия Гыйзатуллина сөйләр. Конкурс, фестивальләр, бәйрәм концерты, мото-узыш. Быел республика көненә әзерләнгән программа бик кызыклы һәм бай булырга охшаган. Бүгенге бәйрәм чараларының кайберләренә тукталыйк.
Һәр вакыттагыча Казан гаилә үзәге 30 августны билгеләү үтенең төп мәйданына әвереләчәк. Инде 9:30 минутта монда 2 Кремль дип аталган мотофестиваль старт алачак. Аның катнашучылары 1 май мәйданына кадәр колонна булып барачаклар. Ә инде ярышның үзен шәһәр үзәге урамнарында күреп булачак. Сәгать 11-дән Камал театр янындагы мәйданда күңелле шау-шуга күмеләчәк. Монда уйнагыз гармуннар халык иҗаты фестивале уза. Фольклор, хореография, вокал ансамбльләренең иҗат концерты быел да югары дәрәҗәдә узар дип планлаштырыла. Гармунчылар Камал театрыннан Бауман урамы буенча 1 май мәйданына барачак. Казан Кирмәненең Спас манарасы янында халык җырларын башкарачаклар. Шушы ук мәйданда безнең заман эшче яшьләр иҗат фестивале уза. Ул 2нче яртыдан башлана. Сәгать 12-дә Кабан күле яр буенда милли кием фестивале старт ала. Татарстан һәм башка төбәкләрдән килгән дизайнерларның иҗаты һәр вакыт зур кызыксыну уята. Сәгать 2-дән Казан Кирмәне заманча шәһәр мәдәният үзәгенә әвереләчәк. Монда Таткультфест фестивале уза. Тарих, мәдәният, сәнгать өлкәсендә нинди яңалыклар бар, буларның барысын да бер мәйдан берләштерә. Фестивальнең хедлайнерлары Айгөл, Электро Хафиз, Гвидо Мебиус, Ватаннар һәм башкалар. Иске татар бистәсендә дә көне буе музыка яңгыраячак. Кайым Насыри урамында Казан сөлгесе фестивале уза. Монда Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 600-дән артык биюче һәм җырчы катнашыр дип көтелә. Ә Эмоция студиясе тамашачыларга инклюзив спектакль тәкъдим итәчәк. Инде сәгать 8-гә Игенчеләр сарае мәйданына килегез. Монда Татарстан Республикасының Дәүләт симфония оркестры катнашында Казан көзе концерты узачак. Кичке 6-дан гаилә үзәгендә зур бәйрәм программасы башлана. Ул кичке 10-га кадәр дәвам итәчәк. Бәйрәм Казансу акваториясында салют белән тәмамланачак. Быел ул 1-нче тапкыр уникаль пиротехник шоу белән узачак. Алмаз, гадәттә син безнең студияга кунакка киләсең. Ә бүген без Камал театры каршында искиткеч урын, бер яктан Кабан күле, икенче яктан иске татар бистәсе. Менә бу урамнардан күпме легендар шәхес үткән. Шуннан да Казан үзәге элитар шәхесләрне һәр вакыт үзенә тартып торган, тора һәм торачак. Ә Казанның үзәгендә элек тә, бүген дә, киләчәктә дә бик җитди карарлар кабул ителгән һәм ителәчәк. Казан, Татарстан. Теләсә кайсы илне, шәһәрне иң беренче чиратта аның кешеләре матур итә. Халыкларны да гадәттә аерым шәхесләре аша таныйлар. Ә безнең Казанны, Татарстанны таныткан кешеләр шактый. Аларны Россиядә, бөтен дөньяда беләләр. Кемнәр алар? Мәсәлән, Альбина Шаһимуратова. Альбина Шаһимуратова 2007 елда Чайковский исемендәге халыкара конкурста алтын медаль яулый һәм беренче премияга лаек була. Бер елдан ул Тылсымлы флейта операсындагы Төн патша бикәсе ариясы белән Вена филармониясының Рикардо Мути җитәкчелегендәге оркестрына кушылып, Зальцбург фестивалендә чыгыш ясый. Аннан соң Метрополитен опера, Ковенгарден, Ла Скала, Вена дәүләт операсы, Сан-Франциско операсы, Европа театрлары, күпсанлы бүләкләре исемнәре рәтендә алтын битлек премиясе дә бар. Альбина Шаһимуратова тумышы белән Ташкенттан, Казан музыка училищесында, Казан консерваториясендә укыган. Бөтен дөньяга билгеле тагын бер опера алиһәсе Аида Гарифуллина, Казан кызы. Хәзерге вакытта ул Вена дәүләт операсы солисты. 2013 елда ул Италиядә узучы бик абруйлы халыкара опера фестивалендә беренче урын яулаган иде. Шуннан соң аның исеме Пласидо Доминго, Андреа Бочелли кебек җырчылар белән бергә яңгырый башлады.
Казан театр училищесында сәнгать дөньясының якты йолдызлары, искиткеч талантлы актрисалар Шулпан Хаматова, Роза Хайруллина белем алган. Как бы вы это ни называли, абсолютом или абсолютным совершенством или Богом, это не важно, как вы это формулируете, но самое главное, чтобы было это высокое измерение жизни. Казан музыка училищесі, Казан консерваториясы үзенең укучысы София Гобайдуллина белән шиксез горурлана. Ә композитор үзе булай ди. Казан чорыннан башка композитор чыкмас иде миннән. Бөтен дөньяга билгеле бик талантлы композитор София Гобайдуллина 1932-дән алып 54 елга кадәр Казанның Тельман урамындагы менә шушы 29-нчы йортта яши. Бер юлы София Гобайдуллинага шундый сорау бирәләр. Тормышыгыздагы иң мөһим вакыйга. Һәм ул булай дип җавап бирә. Менә шушы йортка рояль кайткан көн. Аның әтисе Әсгать бик авыр еллар булса да, интеллигенция, музыкаль белемле булырга тиеш дип, йортка рояль кайтарта. Һәм әлеге рояль Софияны музыка дөньясына алып керүче ачкычларның берсе була. Акбарс хоккей командасы аның белән 3 тапкыр Гагарин кубогын отты, 4 тапкыр Россия чемпионы булды. Зиннатулла Билалетдинов исеме Казанда, Татарстанда яшәүче хоккей яратучыларның йөрәгендә. Чит илләрдә Россиядә Казанны таныткан тагын бер исем Алиса Галләмова, халыкара гроссмейстер, берничә тапкыр Россия чемпионы. Казанда аның шахмат мәктәбе бар. Бөтен дөньяга танылган академик Рояль Сәгъдиевның бала чагы Казанның Мөштәри урамында уза. Ул анда 19-нчы мәктәптә укый. Әтисе Зиннур педагогия институтында доцент була. Казанда укуын тәмамлагач, Рояль Мәскәүгә университетка китеп бара. Ә булай Сәгъдиевларның тамырлары Кама-Тамага районының Олы Корамалы авылыннан. Ә сез Рояль Сәгъдиевның Советлар Союзында иң яшь академик икәнен белә идегезме? Әлеге дәрәҗәгә ул 36 яшендә ирешә. Ә татарның ул беренче академигы, плазма физикасы, идарәле термик атом төш синтезы һәм магнит гидродинамика проблемаларына багышланган хезмәтләре илнең фәнни нык нигезенә салынган. Аның эше моның белән генә шикләнми. Космоска очу аппаратлары ярдәмендә астрономик тикшеренүләр башкарган галим дә ул. Рояль Сәгъдиев дөнья күләм хөрмәтле шәхес. 1990 елдан ул Америка Кушма Штатларында яши. Мэриленд университетында профессор. Дөнья күләм билгеле тагын бер галимебез. Галәмгә барыбызга караганда да якынрак астрофизик Рашид Сунаев турында да сөйлисе килә. Югары энергиялар астрофизикасы, космология, галәмнең фон нурланышы теориясы, галактика-ара тирәлек физикасы. Академикның фәнни эшләре әнә шундый югарылыкта чишелә. То, что сейчас, через почти 14 миллиардов лет, вот у нас здесь все так, это совершенно удивительно. Я вам могу сказать, я этим делом, я пытался думать об этом, и хочу вам сказать, что мы живем в очень-очень хорошей вселенной. Сегодня очень много ученых верит, что вселенных много. Там другие физические законы и так далее, и так далее. Где-то в одной просто невозможно сделать атомы, они не существуют, потому что физические законы другие. Где-то там вообще даже ядра не могут существовать, такие физические законы, а у нас все есть. Этим мы существуем. Это хорошо. Я считаю, что надо радоваться. И ни в коем случае не надо портить, вы знаете, этот мир. Вот. Татарның акыллы, талантлы шәхесләре күп. Бүген без аларның кайберләренә генә тукталдык. Һәм алар аша безгә дөньяга иркенрәк, тулырак карарга өйрәнәсе иде. Казан ул Татарстан башкаласы гына түгел, бөтен татарлар өчен кыйблага тиң урын. Шуңа күрә бүген бәйрәм чыгарылышында бөтен дөнья буйлап сибелүче татарлардан, чит төбәкләрдән, чит илләрдән килгән котлауларны кабул итәбез. 5 кыйтгадан котлау. Сәлам сезгә Австралияның Аделаида шәһәреннән. Казан ул татарларның һәм гомумән чит илдә яшәүчеләрнең генә түгел, гомумән татарларның башкаласы. Казанга, Татарстанга булган мәхәббәт миңа калса ул чит илдә яшәүче милләттәшләрнең үзгә һәм аеруча, чөнки туган илнең кадере нәкъ менә читтә яшәгәндә генә кадерле, ул үзгә сагыну
Чөнки аны нык сагынасың. Казан минем үземә бик нык якын, чөнки минем анда 20 елга якын гомерем узды. Казан дәүләт университетында укыган студент елларымны бик нык сагынып искә алам. Һәм инде минем бик нык сагына торган урыннарым әлбәттә инде ул Камал театры, Кәрим Тинчурин театрлары, шулай Кабан клубы. Гомумән аеруча менә ул иске татар бистәсе бик нык сагындыра, андагы милли мөхит сагындыра, андагы агач йортлардагы тәрәзәләрнең челтәрләре һәм инде гомумән менә андагы мөхит нык сагындыра мине хәзер. Әлбәттә ул яшь вакытта аңар игътибар итмисең, менә чит илгә киткәч, чит илгә баргач инде аның Казанның сагыну көче тагын да ныграк арта. Шуңа күрә Казанда яшәүчеләр, Казанда булучылар аны кадерләгез, Казаныбыз, Татарстаныбыз киләчәктә дә чәчәк атсын, туристлар күп килсеннәр һәм инде гел гөрләп яшәсен. Читтә яшәгәнгә күрәдер Казан синең өчен нәрсә дип сорыйлар. Казан ул минем туган нигезем. Казан ул минем тамырым. Казан ул минем яшәү көчен бирүче чыганагым. Бүген Татарстан өчен аеруча мөһим бер көн. Республикамны бәйрәм белән котлыйм. Аның дөнья күләм танылуын телим. Уңай яктан танылуын телим. Якын киләчәктә спорт, фән, мәдәният, әдәбият һәм башка өлкәләрдә җир шарының һәр илендә Татарстанның данлыклы исеме яңгырауына бөтен җаным, тәнем белән ышанам. Хәерле көн, минем исемем Илсия Сафина Акмышы. Мин Төркиянең Марбис шәһәрендә яшим. Казан минем өчен туган ягым. Казан минем туган төбәгем. Казан минем татар теле өлкәсе. Казанны бик яратам. Бердәм республикама, татар халкына тагын да бик үрләр Казанын телим. Мин Татарстанны, Казанымны, бөтен татар халкын республика көне белән тәбрик итәм. Исәнмесез, аминуслар. Минем исемем София Перес. Мин Казанны бик яратам, чөнки Татарстан минем икенче ватаным. Мин Кубадан килдем, ләкин минем әнием татар. Минем әнием Асия исеме. Ул Муслим районыннан килде һәм мине тине Казанда тапты. Мин Гавананы бик яратам, ләкин Казаным минем икенче шәһәр ватаным. Мин Казан шәһәрне бәйрәм белән котлыйм. Мин яратам сине Казан, мин яратам сине Татарстан. Казан минем өчен ул гел сагындырып тора торган җир. Туган телем, татар теле. Зур бәлеш һәм өчпочмак, олы юлның тузаны һәм киек казлар. Хәзерге көндә мин Мисырда яшим. Аңа кадәр Мәскәүдә һәм Кипрда яшидем. Ләкин кая гына яшәсәм дә, күңел гел Казанга омтыла. Бүген мин Татарстанны туган көне белән котлыйм. Безнең республикабыз чәчәк атсын. Татарстанда яшәүчеләр бай, бәхетле, азат, сау-сәламәт булсыннар. Минем исемем Гөлзирә Газизова. Мин хәзерге вакытта Нидерланды корольлегендә яшәп гомер итәм. Татарстан диюгә минем күз алдыма тарихи урамнар, матур кешеләр, ачык күңелле татар халкы килеп баса. Казан диюгә минем күз алдыма тәмле татар милли ризыклары килеп баса. Һәм минем авызымнан сулар килә, һәм мин туган ягыма омтылам. Казаныбызга, Татарстаныбызга бары тик зур уңышлар, бары тик яңа үрләр теләп калам. Мин Татарстанымны, Казанымны, татар халкымны бик яратам һәм сагынам. Бүген биредә Камал театр каршындагы мәйданда уйнагыз гармуннар һәм безнең заман фестивальләре үтәчәк. Сез дә әлеге чаралардан читтә калмагыз. Әлегә 5 кыйтгадан килеп ирешкән котлауларны кабул итеп, кунакханәгә рәхим итегез. Эшкә булган 3 чакрым араны ул һәр вакыт җыяу үтә. Димәк, театрга җыяу бара һәм җыяу өенә кайта. Ул Татарстанның халык артисты Камал театры актеры Әсәд Хисмәт
Иске бишмәт. Әшкәтә ви сау бәйрәм белән. Исәнмесез, сез дә бәйрәм белән. Җәй буе күрешмәдек. Ничек җәйләрең үтте? Аллага шөкер. Шәлегә кайттык, Әлкигә кайттык, студениста жүрдек, туйларда булдык, юбилейларда булдык. Менә шулай үтте дә китте. Әйе, сулар кыйнып. Кешенең бик ярата торган шундый бәйрәмнәре бар. 30 август сезнең күңелдә нинди урын алып тора? 30 август ул инде республика көне. Бик зур бәйрәм безнең халык өчен, мөселманнар өчен, татарлар өчен. Бүтән җирдән кунаклар килә монда, шаулап, гөрләп бу мәйдан бүтәнләй гөрләп тора инде, Казан кайный. Монда инде гармунчылар да була, аннан соң үзешчән сәнгать коллективлары катнаша. Элегрәк әле без яшь чакта без үзебездә бу бәйрәмдә катнашайык төрле чараларда. Моннан президентны каршылай идек, ул тегеннән Запарык башыннан килә торган, аннан Мәрҗани урам белән җәяү килә, аннан бу мәйданга чыгай, менә шулай итеп без каршы ала торган идек. Хәтерисезме, булакны ябып куялар иде. Әлбәттә, анда бүтән нидә һәрбер күпердә үзенең мәйданчыгы бар, берсендә урыслар җырлый, берсендә марилар җырлый, берсендә чуашлар, менә шундый бәйрәм гөрләп тора, әйтәм, Казан кайный. Уйнагыз гармуннарны искә төшердегез. Сез ишетә калмыйсызмы әлеге бәйрәмнән? Юк, мин карап күзәтеп үзем уйный алмадым, мин малайым уйный, Аллага шөкер. Но бик яратам гармунчыларны уйнаган. Анда бит әле җегетләргә түгел, хатын-кызларны уйный шул кадәр. Ул баяннарны күтәреп торырга кирәк әле, ул иң җиңеле дә 16 кило. Шуңа күрә мин шокланам шушы инструментта уйнаган кешеләргә. Бүтән Россиядән җыелган татарлар. Әйе. Камал театры янында бит әле бик күп чаралар үтә, тагын кайсыларына барасың? Шул икесен карагач, амин итәрбез дә китер. Базары кисек баш, ягъни яңа кисек бар. Бәлки аннан да әйләнербез, бәлки достлар кайтырга тиеш менә Соргуттан, бәлки достлар белән булак буенча да җөреп әйләнербез, шулай чараларны күрербез дип уйлыйм. Сокланам дип әйттегез, без үз чиратыбызда сезнең белән сокланабыз. Халык артисты булуыгызны әйтеп тә тормыйбыз инде. Сез бит әле тагы менә тирә-юньгә битараф булмаган шундый кайгыртучан кеше дә. Әгәр сезгә нәрсәдер ошамый икән, сез шуны хәл итәргә тырышасыз. Менә бу каян килә сездә? Һәм яшьләрдән моны ничек тәрбияләргә? Менә тирә-юньгә ничек игътибарлы булырга? Ул үз җиреңә, үз табигатыңа ышаныч булырга тиеш. Әйтик, biz бит инде үзебезнең йортыбызда чисталыкны недәп саклыйбыз? Өйдән мусорнап чыгабыз да, шунда ишек төбенә генә куеп калдырабыз. Бу итин тәрбиясезлек. Шуңа күрә шушы әйбер булырга тиеш һәрберебездә. Без теге гел үзебезне генә кайгыртып, монда да әйтик шушы мәйданда бәйрәм уза, бәйрәм узганнан соң ул калайыннан субханалла, без Финляндиядә булдык, Әлдермеш белән, шунда бәйрәм булды. Ниндидер танцевальный бәйрәм булды, анда тоже шүп-чарлар. Калды инде, без әйтәбез, моны ничек җыеп бетерерләр икән. Иртә белән килсәк, уже без спектакльне җыярга килдек, иртә белән килсәк, ник бер шүп булсын, ник бер нәрсә булсын. Шаккаттык менә. Тузып калганы шул кадәр. Безнең әле ул бәйрәмнән соң мин тоже уйлыйм да, нишләп инде бәйрәмнән соң әзрәк тиз генә җыеп алмыйбыз дип, менә закка сузыла ул без. Үзебездән башларга кирәк һәр хәлдә. Рәхмәт. Менә Казан ел сайын үзгәрештә. Шул үзгәреш турында синнән дә сорыйс киләс Хатабый. Син әле Казанга килеп эшли башлаганда бу бинада төзелмәгән, бу мәйданда урманмы, электростанциямы булганмы нәрсә? Шул вакытларны хәтерлисең бит әле син? Хәтерлим. Менә шул Казанның үзгәрүе сиңа ничек тәэсир итә? Казанның үзгәрүе бик матур тәэсир итә, бик яхшы. Монда әле бу җирдә бер нәрсә дә юк, мин 69 елда килдем. Инде менә үзгәртә бик матур үзгәртеләр. Әйе. Субханалла, бүтән җир карыйсың, яңара бара, матурая бара. Инде бу Кабан күле буен гына да 3 тапкыр үзгәрттеләр. 52 ел Казанда икән. Аллага шөкер. Менә ләкин үзебезнең Казаныбызда шулай матурая икән дигәнгә күңел шатлана. Менә бу Кабан күле буенча әйләнәсең, шул кадәр матур. Кара әле, бездә дә матур итеп ялалар икән бит дип уйлыйсың аны. Әлсәгәд абый, сезнең хәзер республика халкын, гомумән татарларны бәйрәм белән котлау мөмкинлеге бар. Сезгә сүз, әйе. Килгән кунакларны. Менә бу камера синеке. Хөрмәтле милләттәшләр, 30 көнне шундый бәйрәм инде ул. Барыгыз да рәхәтләнеп ял итегез, күңел ачыгыз. Бәйрәм мүбәрәк булсын. Дөньялар тыныч имин булып, бу бәйрәмнәрне гел шулай карарга, алар белән сыкланырга насыйп итсен. Сезгә дә исәнлек, саулык, матур итеп эшләгез. Иртә белән сезнең тапшыруны караганда безнең йөрәкләр рәхәтләнеп торсын. Үзебезнең алмаз белән үзебезнең кызыбыз чыкты дип карыйм мин. Рәхмәт, Йөрәк камай булып ятты. Менә син дә без алып баручы итеп хәзер эшләтеп алабыз. Без синең белән саубуллашканчы рекламага тукталабыз. Менә бу камерага карап, бәйрәмчә рекламаны игълан итәлез инде һәр өчен. Бәйрәм мүбәрәк булсын.
Реклама! Кунагыбыз Әсгать Хисанов белән саубуллашып кыска вакытлы рекламага тукталабыз. Бәйрәм чыгарылышыннан аерылмагыз. Исәнмесез. Бүгенге бәйрәм рухы миңа да тәэсир итмичә калмады. Белеп ки сәхифәсен дизайнерларыбызның иҗатына багышларга булдым. Дөресрәге милли традицияләрнең бүгенге модада чыгылышына. Соңгы елларда татар бизәкләре төшерелгән киемнәрне сайлаучылар күбәйде. Һәм бу Татарстанда гына түгел, барлык дөньяда дизайнерларның милли тамырларга мөрәҗәгать итүе күзәтелә. Бүгенге дизайнерларның иҗатына күз салганчы, әйдәгез 19 гасыр азагы 20 гасыр башындагы моданы барлыйк әле. 19 гасыр азагында икътисади үзгәрешләр, сәүдә мөнәсәбәтләре киңәю, татарларның гадәти үз киемнәренә үзгәрешләр кертә. Монда яңа милли стильдәге киемнәр барлыкка килә. Зур үзгәрешләрнең берсе киемнәрнең яңа төр өлгү белән тегелүе. Күлмәкләрдә кысып торган бил барлыкка килә, иңсәләргә нык кына җидертылган киң җиңнәр тегелә, ә муен өлеше исә традицион күтәртмә яка белән эшләнелә. Авыл хатын-кызлары киҗи мамык тукымадан тегелгән күлмәк кигән һәм үсемлек орнаментлары төшерелгән яулык алъяпка чапкан. 19 йөз ахыры 20 йөз башында зур бәрхәт калфаклар урынына кечкенә калфаклар кулланыла башлый. Алар да яулык яисә шәл астыннан кадап калдырыла. Татарлар элек-электән йомшак табанны читек кигәннәр. 20 йөз башында хатын-кызларның читекләре кыскара, әмма үкчә өстәлә. Татар читекләре гадәттә махсус каюлы күн техникасында башкарыла. Милли мода яңарыш кичерә. Татар бизәкләре көн күрешкә кайта. Бу ни өчен шулай? Татар яшьләренең милливеккә сусавымы, әллә инде башкалардан аерылып тору теләгеме? Дизайнерларның фикерләрен тыңлыйк. Беренчедән шунысын әйтәсем килә, без кызганычка каршы 100 елны югалтдык. Менә революцияга кадәр ниндидер үзгәреш барды. Беренче калфактан ул башка төрле иде бит. Аның формасы башка төрле иде. Ул менә минем шикелле кешеләр, тегүчеләр, модельерлар аны үзгәртә бардылар. Ә инде революцияга барып җиткәч, революция башлангач, безгә ярамый башлады. Ул милли киемнәрне кияргә, шуның өчен хәзер инде менә тагы кызыксына башладылар. Нәнәк 100 ел үтте. Инде менә мин ничектер үзгәртергә тырышам. Чөнки инде 21 гасыр, әмма дә ләкин мәсәлән минем биемнең әнисенең күлмәкләре, аларга инде 100 елдан артык, ниндидер бәйтәкләрен ул бит гүзәллек китерә күлмәкләргә, бәйтәкләр, изүләр, ул модага хәзер керде. Ниндидер менә сәдәпләр, менә шундый кичкенә элементларны кертә башладык. Әмма дә ләкин менә ансында алынтырга кирәк түгел. Әйтик, силуэт, ул камзоллар. Ул камзолларны хәзерге вакытта киеп булмый. 19 гасырның камзолларын уңайсыз була. Шуның өчен ниндидер модернизация ясап, әз генә үзгәртеп, тукымаларын үзгәртеп, силуэтын үзгәртеп, барбыр татар милли итеп калдырасы килә. Әлбәттә, хәзерге вакыт милли кием инде яңарыш кичерә. Безнең милли киемнәребезне хәзер яшьләр кия башлый. Хәтта гади киемдә дә ниндидер аксессуарлар кертеп, ниндидер компонентлар кертеп, гади киемне дә милли итеп ясыйлар. Әлбәттә, ул безнең милләтебезне, татар милләтебезне яңадан да ничек алга алып баруны күрсәтә һәм киләчәгебезне күрсәтә. Һәм без фабрикалар, дизайнерлар кебек шуңа бик шатланабыз. Һәм хәтта хәзерге мусульман киемнәрендә дә күп кенә милли компонентларны кертергә тырышабыз. Бүгенге көндә милли мода бик күп үзгәрешләр һәм яңарышлар кичерә. Әлбәттә, мин аны белән килешәм. Һәм минем фикерем буенча, милли тамырларыбызга кайту ул дизайндагы алдагы 10 еллыкка иң зур, иң көчле трендларның берсе булачак. Һәм әлбәттә, традицион техникаларга, традицион материалларга карата бүгенге көнгә карасаң, игътибар арта. Һәм этномәдәни кодлар белән эшләүче брендлар, әлбәттә, алар зур үсеш алачак.
Индирә ил җитәкчеләре дә милли үрнәкләр яклы. Менә инде берничә ел Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Миңнеханов күтәртмә якалы күлмәк кигән. Мондый образ белән ул 20нче гасыр башында яшәүче татарларны хәтерләтә. Сәхифәнең танылган татар модельеры Рөстәм Исхаковның сүзләре белән тәмамлыйм. Киенү аңнан башлана. Заман шаукымына бирелеп, үзебезнең асылыбызны югалтмыйк дигән теләктән мин сезнең белән сау булашам. Бәйрәм белән сезне. Icmağımla min taptım Suyu tuğla gözlerinde Bir kürde min baktım Sine min akız attım Minne sine kız attım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Sine min akız attım Minnesine kız attım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Günlerimde yap yaktı Dünlerimde yap yaktı Mehabbeti taşıp durgan Dağım bir dağım attı Sine mine kız attım Minnesine kız attım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Dağım attı ay kalktı İğrinlerine tatlı İğnerinin irkesinden Yüreğime ul kalktı Sinemine kız attım Minnesine kız attım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Sinemine kız attım Minnesine kız attım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Мордовияда татарлар бик күп яши. Мәсәлән, Мордовия Республикасында 2010 елга исәпкә карасак, 43392 татар теркәлгән. Biz bütünümüzdə millət үсешидә үзебезнең изне калдырырга тырышабыз. Мордовия татарларда искәрмәк. Әссәламу алейкум, газиз милләттәшләрем. Исәнмесез? Бүгенге бәйрәмнең мөхтәрәм кунаклары, оештыручылар, рөхсәт итегез, Мордовия Республикасында яшәүче 50 меңгә якын татар халкыбыз исеменнән Мордовия Республикасы Шамил Закаревич Бикмаев исемендәге татар китапханәсе каршында оештырылган татар фольклор дуслык ансамбле төркеменнән сезгә кайнар сәламнәремне җиткерергә. Бәрәкәтле, саулыклы, тыныч тормыш юллары, җаваплы хезмәтләрегездә уңышлар теләп калабыз. Erenci
Балык һәм шәкшәк, бәлеш, Тотма. токмачлы аш һәм әлбәттә шәкшәк килбаса. Казы, шәкшәк янына шәшәге дә булса, бик күп алар. Хәтта музейда да авыз итеп була безнең инде үзебезнең милли ризыгыбыз шәкшәкне. Шәкшәк музеена барсаң, татар халкының тарихи, милли ризыкларына багышланган бөтен экспозициялар белән танышып, әйтәм, авыз итү мөмкинлеге дә бар. Татар халкы борынгыдан аш-суга оста булган, моңа тагын бер кат инаныр өчен Шәкшәк музеена юл тоттык. Безнең Шәкшәк музее 19-нчы гасырда салынган сәүдәгәр йортында урнашкан. Аны инде үз вакытында 2нче гильдия сәүдәгәре Вафа Галикей улы Бигаев салган. Һәм инде 2014 елдан башлап Дмитрий һәм Рушания бу бинада музей ачарга булганнар. Шул вакыттан бирле безнең музейда көн сайын төрле шәһәрләрдән, төрле илләрдән кешеләр килә кунакка. Милли ашларыбызның үзенчәлеге халыкларның тормыш рәвешенә бәйле булган. Төрле вакыйгалар уңайыннан табынга куяр өчен әллә никадәр ризыклар уйлап чыгарганнар. Туй табынында шәкшәк өстенлек иткән. Риваятләргә күз салсак, Шәкшәк Болгар дәүләтендә барлыкка килә. Болгар ханы улын өйләндерергә уйлый һәм пешкечләренә яңа ризык әзерләргә куша. Бу ризык тиз пешерелергә, озак сакланырга, шуңа өстәп туклыклы һәм матур булырга тиеш ди ул. Инде шәкшәкнең камырына без он, күкәй, май салабыз. Һәм инде кайнатма өчен бал һәм шикәр кирәк була. Сезнең шикәрегез бик кызык формада нишләп бул шундый? Электән шикәр шундый формада гына сатылган, ул инде кичкенә генә безнең шикәр, әмма элек алар 1 метрлык булган һәм аның күләме 1 пут 16 килограмм яки ярты пут 8 килограмм булган. Шәкшәк татар халкының милли ризыгы. Россиянең башка шәһәрләрендә, чит илләрендә белем алучы яшьләребезгә дус ишләре күстәнәшкә нәкъ менә шәкшәк алып килергә кушып җибәрә икән. Димәк, без генә түгел, бар җиһанда әлеге ризыкны үз итә, ярата. Шәкшәк табынга куела ямьле бәйрәм көнендә иң тәмле ризык санала һәрберебезнең өендә. Төрле шәкшәкләрне күргәнем бар иде, тик сезнең шәкшәгегез менә аерылып тора. Ансы дөрес, безнең Шәкшәк инде үзе как белән мизелгән һәм инде төрле шикләр. Элек инде гел как аси торган булганнар. Үзе ул юка гына төрле орнаментларга кисү бик җиңел булган. Бу Шәкшәктә ул кура җиләктән ясалган һәм инде алмадан ясалган. Шуңа бик җиңел генә шулай матур итеп бизәгәннәр аны үз вакытында. Искиткеч тарихи экскурсия булды бу. Мәсәлән, менә бу Шәкшәк 2019 елның 20 августында 30 метрлык биеклектә стратосферада булып кайткан. Бүгенге көндә аны музейда сувенир итеп саклыйлар. Белүем буенча сез монда төрле мастер-класслар үткәрәсез Шәкшәк пешерү буенча. Әйе, булыштыра, безнең кунаклар килә һәм без аларга бөтен кирәк-яраклар, җиһазлар бөтенләй берне бирәбез. Йомырка, он, май бөтенесе дә бар. Һәм инде мастер-класстан соң бергә утырып чәй эчәбез. Алар үзләре куллар белән ясаган Шәкшәк белән. Улай тагын да тәмлерәк буладыр инде. Әйе, әлбәттә. Татар халкы шәйләрдә дә бик күптәннән үз иткән. Шәйне самавардан, кайнар көе, шикәр кабып, шәкшәк ашап, шулай ук кәрәзле бал белән эчәргә яратканнар. Шәкшәк музеенда да үзләренә генә хас булган фирменный шәйләре бар. Безнең якта үскән үләннәрне җыеп, киптереп, бал белән катнаштырып, мичтә кыздырып алалар икән. Исләре, әтәмнәреннән тагын калырсың. Милли ризыкларыбызны пешереп, дус туганнарыбызны сыйлап, туган телебезне өйрәнеп, гырыф-гадәтләребезне саклап яшик. Шәкшәк музееннан кунакханабызга рәхим итегез. Бездә чәй булмаса да, бездә иң тәмле сый ул сүз. Приморье крае татарлары да үз сәламнәрен җиткерер. Бездә кунакта Приморье крае мөселманнары диния нәзарәте рәисе Әгәр шәлтмәче имам хатибы Жамал хәзрәт Гарифуллин. Сәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Аллаһның рәхмәте сәламы барчаларыбызга булса иде. Амин. Хош киләсез бәйрәм көндә безнең Казаныбызга. Гомумән ничек хәлләрегез? Шөкер Аллаһка, хәлләребез яхшы. Шатлы көннәрендә Казанда булуыбызга без дә бик шат. Безнең республикабызны, халкыбызны бүгенге көне белән тәбриклибез. Бөтен яхшы теләкләр телибез. Рәхмәт. Приморье краенда милләттәшләребез күпме? Шөкер җитәрлек. Яшәр өчен җитәрлек. Приморьеда гына түгел, без бөтен ерак көнчыгышта эшебезне алып барабыз. Төрле төбәкләрдә халкыбызның проблемалары белән, эшләре белән
Безнең милли тормышыбыз белән шөгыльләнәбез. Шаралар үткәрәбез, Аллага шөкер. Меңләп инде хәзерге халык санын исәп алуы күрсәтер, күпме булуыбызны дип өметләнәбез. Менә чаралар дигәннән сез ялгышмасам җәйге лагерьларда оештырдыгыз. Нинди җәйге лагерьлар ул? Һәм кем ял итә алды анда? Безнең җәйге лагерьларыбыз беренче рәвештә анда Владивосток шәһәрендә дә үтте. Балалар катнашты. Шөкер безнең милләтебезнең дә күп балалары катнашты. Һәм дә безнең традиция буларак монда Булгарда да без ел сайын үткәрәбез. Бу елны 4нче ел булды. Ерак көнчыгыштан һәм дә мондагы җирле безнең белән бергә диния назаратында эшләгән дин кардәшләребезне тәкъдим итәбез, чакырабыз, оештырабыз. Болгар Ислам академиясе белән бергә бу елны үткәрдек. Июнь аенда үтеп узды. 50 балага якын балалар катнаштылар. Бик шатлы булды. Монда туган телебездә, туган җиребездә, Болгар тарихи урыныбызда үткәрүебез өчен безнең Татарстаныбызга да зур рәхмәтләребезне һәр вакытта билгеләп куябыз, чөнки безгә ерак чыгышта яшәүчеләргә милләтебезнең шундый рухи мирасын, байлыгын без сыкранабыз, сагынып калабыз. Тормышлар үтә, еллар үтә, ләкин һәр вакытта монда килеп булырга бөтен милләттәшләребезгә килеп җитәргә булмый. Кемдер елына бер, кемдер 5 елда бер, кемдер гомере буена килмәгән, ләкин хәзер балаларны монда җибәрергә, лагерьларга, укуларга, университетларга җибәрергә хәзер безнең республикабызда мөмкинлекләр бар. Мөмкинчелек таны бөтен дөнья татар конгрессы да булыша. Менә әгәр шелт мәчете дип әйтеп үттек, мәчеткә йөриләрме? Аллага шөкер. Үзебезнең татарлар да һәм башка милләт вәкилләре дә бардыр, мөселман дин кардәшләребез. Безнең ерак чыгышта булуыбыз безнең милләтебезнең сәбәпле. Чөнки алар тәкъдим иттеләр, алар сорадылар, алар чакырдылар, алар оештырдылар. Анда җирле халык кемдер 20-30 ел яшәгән безнең абыйларыбыз, апаларыбыз, алар ихтияҗ күрделәр, безне чакырдылар. Сорадылар муфти хәзрәттән, муфти хәзрәт безне билгеләп анда куйды. Һәм дә мәсҗидне бергәләшеп ачтык. Күп безнең җирле оешмалар бар, дуслык оешмасы бар. Безнең татар депутатлары бар, администрациядә безнең милләтебезнең тәмсилчеләре эшлиләр. Менә милләттәшләребез республикада, Казанда булган вакыйгалар белән хәбәрдармы? Ничек белеп торасыз? Менә сезгә гомумән кызыкмы? Татарстанда ниләр булганын? ТНВ карыйсызмы, юкмы дигән сорау булды инде бу. Күпме лайклар куябыз, күпме комментарийлар язабыз, әлбәттә. Бүгенге көндә мөмкинчелекләр күп бит инде. ТНВ-ны да карарга, интернеттан да тикшереп барырга нинди хәлләр. Без бик тыгыз элемтәдә килеп китәбез. Безнең һәр вакыт монда Казанда үткән чараларга чакыралар, киләбез, анда барып аңлатабыз, күрсәтәбез, презентациялар ясыйбыз, катнашабыз, диктантларда да катнашабыз, сабан туйларга да чакырабыз, мондан чакырабыз, монда киләбез. Димәк, сез актив эшчәнлек алып барасыз, субханалла, күз тимәсен. Казанда иң яраткан урыныгыз яки берәр бакчамы, бинамы, Идел буйымы, Кабан буйымы? Казанны бүлеп булмый. Казанны без гомумән яратабыз. Афәрин, мондый җавап ишеткән юк иде әле, рәхмәт яусын. Шулай Казанны бүлеп булмый һәм бүлергә дә ярамый, чөнки Казанны бүлсәң, ул китек була бит инде, китек Казан ул эшчәнлеккә ярамый. Кунакка килгән өчен рәхмәт яусын, Приморье крае татарларына күптән күп шук сәлам ва галейкум ассалам. Без сезнең белән сау булашып, тапшыруыбызның тамашачыларына да сезгә дә бүләк итеп Идел буенча сәяхәткә кузгалырбыз. Күпме карасам да карап куймыйм, Идел буе каеннарына. Алар җитәкләп ярая, шулар үсре Идел ярына. Мин яратам сезне кадерләрне, мен иткән кебек яратам.
Татарстан күп кенә чит илләрдә, чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез өчен икенче туган йорт. Биредә аларның бабалары яшәгән, биредә аларның туып үскән йортлары, биредә татар мөхите, татар яшәеше. Шуңа күрә бөтен дөньяга сибелеп яшәүче татарлар Дәрья сәхифәсен аеруча яратып, игътибар белән карыйлар. Милләттәшләребезнең сәламнәрен Дәрья сәхифәсенең алып баручысы һәр вакыттагыша Ләйсән Хөснуллина җиткерә. Ләйсән, рәхим ит, сүз сиңа. Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу мин беләм? Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез. Бүгенге чыгышымны бик шагыйрыбыз Габла Тукайның шигъри юллары белән башлыйсым килде. Бәйрәм булгач, әлбәттә, инде кытлауларсыз булмый. Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез безгә кытлау сүзләре юллый. Томск Россияның күп кенә шәһәрләре кебек, күп милләтле студентлар шәһәре. Һәм Томскилылар биредә гомер буе укый. Шәһәрнең мэры каршындагы хатын-кызлар координацион советында катнашучыларга да белемгә тартылу хас. Бүген Татарстан Республикасы көненә алар татар телен өйрәнүдә үз казанышларын күрсәтеп, саф күңелдән әйтелгән котлау сүзләрен, теләкләрен белдерәләр. Кадерле дуслар, республика көне белән сезне. Кадерле иптәшләр, матди һәм рухи байлык телим сезгә. Бердәмлекте, социаль комфортта яшәгез. Көчле үсеш энергия телибез. Өметле, якты килешек телибез, дуслар. Татарстаныбызда гына түгел, читтә яшәүче милләттәшләребез дә Казаныбызга, Татарстаныбызга багышлап төрледән-төрле чаралар үткәреп киләләр. Бик күп кенә форумлар, фәнни-гамәли конференциялар, күргәзмәләр үтә. Ульяновск өлкәсенең мәдәният үзәгендә ел дәвамында диярлек Татарстанның тарихына багышланган экспозиция эшләп килә. Теманы Рәмис Сайфин дәвам итә. Татарстанга һәм Казанга багышланган чаралар Ульяновскида һәр даим уздырылып килә. Аларны өлкәнең татар мәдәният үзәгендә танылган коллекционер Абдулла Дубинның фотожыентыгы буенча эшләнгән борынгы Казан дигән уникаль рәсемнәр күргәзмәсе ачып җибәрде. Үзәкнең мәгърифәт һәм мәдәният музеенда исә бер гасырлык юбилейга багышланган экспозиция әле бүген дә эшләп тора. Аны һәр теләгән семберле килеп карый ала. Шунсы сөенечле, байтаклар Казанда, Татарстанда үз мәсьәләләрдә Татарстанны тарихи ватаннары итеп саныйлар. Республика үсеше белән горурланып яшиләр. Казан, Татарстан безгә ул кибла ягы. Мы Казань очень любим, и стремимся попасть туда, потому что там хорошо. Казан өчен аның белән бик горурланабыз. Безнең татар халкы бик бердәм. Өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе оештырган бер генә чара да телне саклау, аны балаларга өйрәтү һәм быелгы халык санын исәпкә алу хакында сөйләшүдән башка узмый. Без һәммәбездән шушы залда утыручыларда, залга килә алмаганнарда, кем татар буларак, милләтемә, татар халкына нинди файда китерә алам дигән сорауны куярга тиеш бүгенге көндә. Һәм шушы сорауны исегездә тотарга тиешбез. Архив материаллар һәм тарихи язмалардан билгеле булганча, Сембер Ульяновск яклары тасырны оештыруга байтак шәхесләрен биргән сирәк төбәкләрнең берсе. 19 гасыр азагында борынгы Сембер шәһәрендә туып үскән, заманында бөтен дөньяны шаулаткан бөек шәхес, милли республикаларны оештыруга аеруча зур игътибар биргән якташыбыз Владимир Ленин татарларга Идел буенда үз дәүләтләрен төзеп, телләрен, гореф-гадәтләрен сакларга мөмкинлек биргән. Октябрь инкыйлабыннан соң Россиядә зур географик бүленешләр башланганда 1920 елның 27 майында без татарлар өчен тарихи декретка кол куя. Шул елларның истәлеге итеп татарның танылган рәссамнары Лотфулла ага Фаттах белән Харис ага Якупов 1953 елда Владимир Ильич Ленин Татарстан АСРны төзү турындагы декретка кол куя дигән менә шушы әлеге данлыклы картиналарында эшлиләр. Архив материалларына нигезләнеп Татарстанны төзүдә актив катнашкан тагын бер семберле турында әйтми булмый. Ул өлкәбезнең Иске Кулатка районы Иске Зеленай авылында туган Борхан Хөснетдин улы Мансуров. Борхан Мансуровның әтисе авылда мулла вазифасын үти. Шулай итеп Борхан беренче дини белемне авылда әтисенең мәдрәсәсендә ала.
Ondan 11 yaşında ул Әстерханга китә һәм Әстерханда мәдрәсәдә укыганда тәүге тапкыр революцион агымга керә. Борхан Мансуровның катлаулы һәм иҗади тормыш юлы һәрчак татар матбугаты белән бәйле була. Төбәкнең генә түгел, безнең дә тарихи ватаныбыз Татарстан тарихында да якты эз калдырган бу данлыклы якташлар турында өлкәнең татар мәдәният үзәге музеенда кызыклы гына уникаль экспонатлар һәм фоторәсемнәр, төрле елларда татар теленә чыккан газеталар саклана. Ульяновскидан манзара тапшыру өчен Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов. Салкын сыры көннәрдә, күңел төшенкелеккә бирелгән вакытта да кайбер кешеләр кулына гармун алып, кемдер татар гәҗитләрен барлап, кемдер кәефне җырлап күтәрә. Милләткә хезмәт итүче милләттәшләребез дә көннән-көн арта бара дип яза Башкортстанда яшәүче татарларыбыз. Менә шундыйларның берсе Альбина Якупова. Елда оешкан Милли аваз вокал хореографик төркеме татар телен, борынгы җырларны, милли йолаларны, гореф-гадәтләрне саклауга зур игътибар бирә. Милләтенә тугры, җыр-моңга гашыйк артистлар арасында Альбина Якупова. Мин үзем тимер юлында эшлим. Тимер юлының вагоннар депосында. Минем эшем компресслар цехы машинисты. Эшем бик кызыклы. Бу һөнәр белән бик бәйле түгел. Шулай булуга карамастан, йөрәгеңдә татар дип типкәч инде, аңда татарга вич керә бит инде, моңы да, җыры да, барысы да шунда керә. Төп һөнәре җитдилек һәм кырыслык таләп итсә дә, Альбина Якупова йомшак күңелле, нәзакәтле хатын-кыз булып кала белә. Өйдә яратып дөнья көтергә дә, сәхнәдә чыгыш ясарга да өлгерә ул. Быел актив татар хатыны үзе яшәгән Авдон авылында милли ансамбль оештырган. Үземнең Уфа районы Авдон авылында Чулпан исемле төркем ачтым. Шушы Чулпан исемле төркемгә иң мөһиме башта улы яшьтәгеләрне җәлеп иттек. Чөнки улы яшьтәгеләр үзләре килсәләр, олар үзләренең оныкларын җәлеп итәләр. Шулай итеп, менә опалар үзләренең оныкларын алып килеп, үзебезнең гореф-гадәтләрне күрсәтеп, бик күп фольклор күренешләр күрсәтәбез. Менә яңрак кына әле кош-корт чыгару йоласын күрсәттек. Милләттәшебез Татарстанга булган ихтирамын бер кайчанда яшермәй. Бөтен күңелем белән сокланып яшим. Сокланып кына түгел, мин Татарстанга, Казанга барып кайтсам, мин үземә күп рухи бойлык җыеп кайтам. Аның Сөембикә манарасына кирип чыгулары гына үзеңә күпме көч биреп тора. Башкортстанда милләтенә тугры хезмәт итүче татарлар саны шактый. Аларның һәрберсе Татарстан көнен үз бәйрәме кебек каршы ала. Милләттәшләр, бәйрәмегез белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Без чын күлдән Башкортстан татарлары сезгә сәламәтлек телибез, гаилә бәхете телибез, уңышлар телибез. Дуслар, туганнар, барыгызны да бөек бәйрәм Татарстан Республикасы көне белән шын күңелдән Башкортстан татарлары конгрессы исеменнән котлыймын. Бу безнең уртак зур бәйрәмебез. Бүтән дөньяга сибелгән татарлар, без бүтәнебез дә Татарстанның уңышларына шатланып карыйбыз. Киләчәктә дә шулай бергә булыйк, бердәм булыйк. Барыгызга да исәнлек, саулык телим. Һәм бүгенге чыгышымны бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның юллары белән тәмамлыйсым киләм. Татарларның даны 8 кат күкләргә китсен. Һәр вакыт Ходаем әлеге милләтне бәхетле итсен. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бәхетле булыйк, бердәм һәм бергә булыйк. Ләйсән, рәхмәт яусын, сине дә шын күңелдән бәйрәм белән тәбриклибез. Республика көнендә телеканалыбыз яраткан тамашачылар өчен бәйрәм рухында эшли. Иҗат төркемнәребез шәһәр буйлап сәяхәттә, эштә, хезмәттә. Бәйрәм чыгарылышларын карамыйча калмагыз.
Бәйрәм чыгарылышы сезнең хисләр, күтәренке кәеф һәм җылы сүзләр белән туллана бара. Без дәвам итәбез. Саулармысыз, хөрмәтләребез. Күргәнегезчә, без кабат яңа урында. Тукталышыбыз Карл Фукс бакчасы. Галим татарлар тормышына мөкиббән киткән булган. Шуңа күрә татарлар турында ул булай дип язып калдырган. Халыкны белмичә, көн сайын күреп тормыйча, ничек инде аның көн күреше, горыф-гадәтләре, йолалары турында зур хезмәтләр язасын ди. Әзгә генә сәяхәткә килгән Галим гомерлеккә Казанда төпләнеп калган. Казан, Татарстан. Теләсә кайсы илне, шәһәрне иң беренче чиратта аның кешеләре матур итә. Ә безнең Казанны, Татарстанны таныткан кешеләр шактый. Аларны Россиядә, бөтен дөньяда беләләр. Кемнәр алар? Чит илгә барганда безнең ул ил турында ниндидер күз алуыбыз була. Ә инде ил белән якыннан танышкач, бөтенләй башкача булып чыга. Татарстан, Казан белән дә шулайрак. Туристларның да безгә бәйле күз алулары бар. Әйдәгез алар белән танышыйк. Беренче миф. Имеш, Казанда милли киемнән йөриләр. Ир-атларның башында түбәтәй, хатын-кызларында яулык яисә калфак. Әлгі паркка нигезне 1866 елда салалар. Ул патша Александр II исемен йөртә. Менә шушы табагасының бөтен инструменты табагас эләктереп, мискә тыгып, шуннан пешереп алып кыймакны куябыз. Бәйрәм чыгарылышы дәвам итә. Пандемия вакытында ул бер дә аптырап калмый, төшенкелеккә бирелми, ә киресенчә җиң сызганып эшкә, иҗатка керешә. Ул танылган дөньякүләм популяр инглиз җырларын татарчага, танылган дөньякүләм танылган татар җырларын русчага тәрҗемә итеп җырлар башкара. Таныш булыгыз. Ул Вьетнамда, Кытайда яшәүче татар егетебез Данил Шаймуллин. Данил, сәлам. Hello. Ни хао. Кытайча бүтән белмим. Син Кытайда ялгышмасам ел ярым, Вьетнамда 2 ел ярым эшләп укытучы булып көн күргәнсең, шулаймы? Ничек алып китте сине җилләр ул якларга? Азия якларына. Туган илең Татарстаннан. Акча артыннан. Сәбәбе бигады икән. Сәяхәт кылырга исәбем бар иде. Шуңа күрә киттем мин. Димәк, татар җегете нинди фән буенча син Кытай һәм Вьетнам балаларына белем бирдең? Инглиз теле укыттым. Субханалла. Инде хәзер синең шөгылеңә дә әйләнеп кайтыйк. Менә Алмас әйтеп китте, син танылган инглиз җырларын татар теленә, татар җырларын рус теленә тәрҗемә иттең. Каян килде бу идея? Һәм гомумән моңа кадәр мондый кешеләр бар идеме? Әлбәттә бар иде. Минем балачак вакытында анда Чай вдвоем дигән җырны Жанна Фриски татарчага тәрҗемә итәләр кешеләр. Һәм соңгы арада теге локдаун булган вакытта, үткән елында минем дустым Илсәр Хисматов миңа мөрәҗәгать итте. Әйдәле Данилди, Валерий Меладзеның берәр җырын тәрҗемә итәле татарчага. Мин тәрҗемә иттем бер көн эчендә һәм Инстаграмга куйдым, кешеләр бик яраттылар уңайлы. Менә нинди җырларны син тәрҗемә итәсең, ә кайсыларына гомумән тотынмыйсың да? Мәсәлән, татар җырларына, кайбер җырларны, мәсәлән, Аерылмагыз дигән җырны тәрҗемә итеп булмый. Чөнки аның җикләр белән ритмы туры килмидер бер-берсенә тәрҗемә итә, шулаймы? Кайдадыр сүз күбрәк, кайдадыр иҗек күбрәк, кайдадыр көй күбрәк, шулаймы? Бик күп сөйләгәнче бер тапкыр ишетсәк, бик яхшы булыр иде. Кайсы җырыңны яратып башкарасың? Беренче җырымны. Әйдәле. Ләкин мин мең тапкыр чыбыкларны эзәм, үзем әйтеп мәңгелеккә китәм, төннәрем буе сине уйлап торам, сәлам. Вера. Сәлам. Шаныш дип тәстәсәң була буймы? Сәлам. Әле безнең син теге образга да әйләнеп кайтасы килә. Синең образың каршы өстендә, икесе һәм күз астында. Мысы инде нәрсә белән бәйле? Вьетнам образы шундый. Юк, имидж гына. Ул ни кешеләрне кызыксындыру өчен. Кара моның бит каршысында нәрсәдер бар. Сездә нәрсә бар анда? Шуны карый, ул инде җырны да тыңларга мәҗбүр. Сине хәзер күпме кеше социаль челтәрләр аша күрә, белә һәм синең аудиториялар кемнәр? Ул татарлармы, башка милләт кешеләре? Күбесенчә татарлар, ләкин Казанныкы түгел. Татарстанның бөтен төбәкләреннән һәм Россиянең бөтен төбәкләреннән татарлар. Дөнья күләмендә. Ни өчен казанлылар сиңа язылмый микән? Белмим, ләкин казанлылар күп, ләкин күп түгел. Ул шуларны менә яздырыр өчен кире әйләнеп кайткан. Инде без бәйрәм чыгарылышыга шаяру катыш сөйләшәбез, ләкин бик җитди сорау бирәсем килә. Димәк, синең туган илең Татарстаннан тыш 4 ел гомерең Кытай белән Вьетнамда үтә. Шулай бит? 2 ел ярым, 1 ел ярым дидең. Менә шул 4 ел эчендә иң сагындырганы синең туган якта. Әтиәннәрне сагындым мин һәм әлбәттә дусларны сагындым. Шунысы гына. Минем туган илем
Татарстан түгел. Дөрес әйткәндә, мин Архангельск төбәгеннән. Архангельскта тудым. Ләкин Татарстанны мин үземнең икенче туган илем. Чөнки бөтен татарлар өчен инде Татарстан ул ничектер туган ил кебек. Нинди сәбәпләр сине кабат Казанга кайтардылар? Ковид аркасында. Коронавирус аркасында. Чөнки анда дельта штамм килеп чыкты һәм очраклар саны күбәйде. Һәм мин уйладым, димәк минем кайтасым бар инде. Күстемәсен субханалла, исән имин, кайтуың белән без сине котлыйбыз. Чыннан да бәйрәм чыгарылышы булса да, исәнлек турында да уйлау бер кашанда артык булмас. Данил моны искәрткән өчен аеруча рәхмәт. Хәзер менә шул тәрҗемәгә әйләнеп кайтсак, бик яхшы булыр дип уйлыйм. Бөтенебезгә дә ул танылган җыр. Бәйрәм көне булгач, әлбәттә мин яратам сине Татарстанда да тәрҗемә итеп куярга. Беренче ул үзем беләм инде. Инглиз теленә. Инглиз теленә. I love you Татарстан. Шулаймы? I love you, my dear Tatarstan. Мин яратам сине, хөрмәтле Татарстан. For red sunsets, love you Tatarstan. Алтаңнарың өчен яратам булды икенче. Lightning and storms and rain and for that all. Күкрәп яуган яуларың өчен. For rains, love you Tatarstan. Әфәрин. Әфәрин, бу инде тәрҗемә ителми торган җырлар исемлегенә керәдер. Бик авыр җыр булды. Алайда сиңа бик зур рәхмәт, сиңа иҗат уңышлары теләп калабыз. Татарстан, Казан белән бергә бул. Рәхмәт сезгә. Һәм Татарстанга кайтып инде татар балаларын, Татарстанда яшәүче балаларны музыка сәнгате белән, музыка белеменә төшендерә башлаган белән тәбриклибез. Бәйрәм белән. Данил, син инде һичшиксез Казанны, Татарстанны таныткан кешеләр исемлегенә керәсеңдер. Шундый видеоязма тәкъдим итәбез сиңа да. Рәхмәт үзәр. Тапшырабыз Казанны бөтен дөньяга таныткан шәхесләр белән дәвам итә. Казан, Татарстан, теләсә кайсы илне, шәһәрне иң беренче чиратта аның кешеләре матур итә. Халыкларны да гадәттә аерым шәхесләре аша таныйлар. Безнең Казанны, Татарстанны таныткан кешеләр шактый. Аларны Россиядә, бөтен дөньяда беләләр. Кемнәр алар? Мәсәлән, Альбина Шаһимуратова. Альбина Шаһимуратова 2007 елда Чайковский исемендәге халыкара конкурста алтын медаль яулый һәм беренче премияга лаек була. Бер елдан ул Тылсымлы флейта операсындагы Төн патша бикәсе ариясы белән Вена филармониясының Рикардо Мути җитәкчелегендәге оркестрына кушылып, Зальцбург фестивалендә чыгыш ясый. Аннан соң Метрополитен опера, Ковенгарден, Ла Скала, Вена дәүләт операсы, Сан-Франциско операсы, Европа театрлары, күпсанлы бүләкләре исемнәре рәтендә алтын битлек премиясе дә бар. Альбина Шаһимуратова тумышы белән Ташкенттан, Казан музыка училищесында, Казан консерваториясендә укыган. Акбарс хоккей командасы аның белән 3 тапкыр Гагарин кубогын отты, 4 тапкыр Россия чемпионы булды. Зинатулла Билалетдинов исеме Казанда, Татарстанда яшәүче хоккей яратучыларның йөрәгендә. Чит илләрдә Россиядә Казанны таныткан тагын бер исем Алиса Галләмова, халыкара гроссмейстер, берничә тапкыр Россия чемпионы. Казанда аның шахмат мәктәбе бар. Бөтен дөньяга танылган академик Рояль Сәгъдиевның бала чагы Казанның Мөштәри урамында уза. Ул анда 19-нчы мәктәптә укый. Әтисе Зинур педагогия институтында доцент була. Казанда укуын тәмамлагач, Рояль Мәскәүгә университетка китеп бара. Абылай Сәгъдиевларның тамырлары Кама Тамагы районының Олы Корамалы авылыннан. Сез Рояль Сәгъдиевның Советлар Союзында иң яшь академик икәнен белә идегезме? Әлеге дәрәҗәгә ул 36 яшендә ирешә. Татарның ул беренче академигы, плазма физикасы, идарәле термик атом төш синтезы һәм магнит гидродинамика проблемаларына багышланган хезмәтләре илнең фәнни нык нигезенә салынган. Аның эше моның белән генә чикләнми. Космоска очу аппаратлары ярдәмендә астрономик тикшеренүләр башкарган галим дә ул. Рояль Сәгъдиев дөнья күләм хөрмәтле шәхес. 1990 елдан ул Америка Кушма Штатларында яши. Мэриленд университетында профессор. Дөнья күләм билгеле тагын бер галимебез. Галәмгә барыбызга караганда да якынрак астрофизик Рашид Сунаев турында да сөйлисе килә. Югары энергиялар астрофизикасы, космология,
Галәмнең фон нурланышы теориясе, галактика-ара тирәлек физикасы. Академикның фәнни эшләре әнә шундый югарылыкта чишелә. То, что сейчас, через почти 14 миллиардов лет, вот у нас здесь все так, это совершенно удивительно. Я вам могу сказать, я пытался думать об этом, и хочу вам сказать, что мы живем в очень-очень хорошей Вселенной. Сегодня очень много ученых верит, что Вселенных много. Там другие физические законы и так далее, и так далее. Где-то в одной просто невозможно сделать атомы, они не существуют, потому что физические законы другие. Где-то там вообще даже ядра не могут существовать, такие физические законы. А у нас все есть. Этим мы существуем. Это хорошо. Я считаю, что надо радоваться. И ни в коем случае не надо портить, вы знаете, этот мир. Вот. Татарның акыллы, талантлы шәхесләре күп. Бүген без аларның кайберләренә генә тукталдык. Һәм алар аша безгә дөньяга иркенрәк, тулырак карарга өйрәнәсе иде. Республика һәм шәһәр көне чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез өчен туган якларына кайтыр өчен тагын бер сәбәп, очрашырга сәбәп. Очрашып алар яңа проектларны тормышка, шынга ашыралар. Шундыйларның берсе ханымнар берлеге. Алар да бүген республиканы бәйрәм белән кытламыйча калмаслар. Татарстан ул минем туган ягым. Балачакны үткәргән һәм университетта укыган искиткеч матур башкалабыз Казан, җәйләрне уздырган Асинова, Имәнкискә, Шиксез Кама елгасы. Татар музыкасы шигаретенең илһам шиганагы. Татарстан ул маңлы ил, минем җан җылысы, иҗади көч бирүче урын. Татарстан минем өчен туган ягым, рухи мәктәбем, йөрәк көчем, намусым. Зур сәлам Австралиядан, Аделаида шәһәреннән. Татарстан Австралиядә яшәгән татарлар өчен бик ерак, ләкин иң көчле магнит, һәр вакыт үзенә тарта торган. Татарстан ул мәхәббәтем. Татарстан халкын республика көне белән тәбрик итәм. Татарстан ул Идегәй, Алмачуар һәм Шүрәле, татар теле һәм татар көйләре. Минем туганнарым, дусларым һәм халкым. Яратам сине, Татарстан. Бәйрәм уңайыннан якыннарыгызны бик тәмле ризык белән сыйлыйсыгыз килә икән, без сезне мич коймага әзерләргә өйрәтербез. Татарстанның иң зур авылы дип саналган Шәледә әле дә телеңне йотарлык мич коймаклары әзерлиләр икән. Тиз генә шунда барып, рецептын өйрәнеп, коймагын ашап кайтыйк әле. Һәр кистаны питалар исә һәр кыймакны булатам. Бер цукыр май салабыз. Неке май салабыз. Рәхим. Аннан соң 2 йомырка салам, туз салам, пистук салам, 2 колак. Һәр 1 литр сөт салам. Азрак майонез салам. Яңа свежий чүпрә кирәк. Шуларны барсын бергә булгатам. Хәзер Атабыз да. Талбытыбын әмә гілерім. Һәр шуң ұн салам. Аны бек ұзақ бұлғатырға керек. Ұзақ бұлғатқас қимақ ұңа, күпірә. Татарларның ең яратқан ризағы қимақ. Қимақны күптеннен пішірем енді. Түттегіне салып беререк құйылғанда. Атабыз да күпіртеге құяғы салмағы берса. Әттейіз бұл. Болды. Тағын үстейбіз. Әту құйы. Әзірек сыйықларға керек. Қимақ бұлғатқан сайын құйыра. Шуңа күрә яңадан сүт істейбісің. Һәр қобартыға құябыз. Шунда қобара ол қазір 1-20 минут. Шушы табағасаның бүтін инструментті табағас ләктіріп, мискә тығып, шундан пішіріп алып, қимақны
куябыз. Күпіріп келе құймақ. Yok, әзір тұрсын әлі. Құймақны зылы тұрсын үшін, тез көпіртін үшін үстін қотлап құябыз. Аңа зылы керек. Зылы бұсат, құймақ тез көпірі. Әр ұтын атабыз миске. Қызуырақ бұсын үшін, құймаққа қызу пес керек. Қойын ұтыны бик яқшы, құймақ пішірге бик ұдықны. Құймақ көпірген. Ошы құймақ готовый. Baştan altın, onları üstün maya koy. Tuvalettirip kıymakını bir kup yıldan beri pişiremindi. Pis yiyiz, var pis. Var kişide pis yok kızım. Koyun otunu tez onu pide ol. Şunun için biz kıymak pişirirken koyun otunu hazırlayız. Ne pis kıymağı bu. Алар әлі де татарлар санын сақлап келелер, милли үзіншәлікні үстірәлер. Бүгінгі күнде Самар өлкәсінде 120 меңнен артық татар яши. Самара татарлары да үз сәлемләрен җиткерергә ашыга. Кадерле татарстанлылар, газиз милләттәшләребез, без Самара өлкәсе, Камышлы районы, Иске Ярмәк авылының Халик Сабри исемендәге авыл мәдәният йорты башында эшләп килүче Аккоен татар халык фольклор ансамбле сезне республика көне белән кайнар котлыйбыз. Татарстан, без сине яратабыз. Татарстан, без синең белән горурланабыз. Татарлар, бергә булыйк, бердәм булыйк. Әйтеп киткәнебезчә, бүген көн дәвамында шәһәр буенча төрле чаралар узачак. Татарстан Яңа Сыр каналы көн дәвамында сезнең белән турыдан-туры эфирда, турыдан-туры трансляция алып барачак. Без көн дәвамында булган вакыйгаларны сезгә күрсәтербез, әлегә аның тәртибе белән танышыйк. Конкурс, фестивальләр, бәйрәм концерты, мото узыш. Быел республика көненә әзерләнгән программа бик кызыклы һәм бай булырга охшаган. Бүгенге бәйрәм чараларының кайберләренә тукталыйк. Һәр вакытта
Тагыша, Казан гаилә үзәге 30 августны билгеләү үтенең төп мәйданына әвереләчәк. Инде 9:30 минутта монда 2 Кремль дип аталган мотофестиваль старт алачак. Аның катнашучылары 1 май мәйданына кадәр колонна булып барачаклар. Ә инде ярышның үзен шәһәр үзәге урамнарында күреп булачак. Сәгать 11-дән Камал театр янындагы мәйданда күңелле шау-шуга күмеләчәк. Монда уйнагыз гармуннар халык иҗаты фестивале уза. Фольклор, хореография, вокал ансамбльләренең иҗат концерты быел да югары дәрәҗәдә узар дип планлаштырыла. Гармунчылар Камал театрыннан Бауман урамы буенча 1 май мәйданына барачак. Казан Кирмәненең Спас манарасы янында халык җырларын башкарачаклар. Шушы ук мәйданда безнең заман эшче яшьләр иҗат фестивале уза. Ул 2нче яртыдан башлана. Саат 12-дә Кабан күле яр буенда милли кием фестивале старт ала. Татарстан һәм башка төбәкләрдән килгән дизайнерларның иҗаты һәр вакыт зур кызыксыну уята. Саат 2-дән Казан Кирмәне заманча шәһәр мәдәният үзәгенә әвереләчәк. Монда Таткультфест фестивале уза. Тарих, мәдәният, сәнгать өлкәсендә нинди яңалыклар бар, буларның барысын да бер мәйдан берләштерә. Фестивальнең хедлайнерлары Айгөл, Электро Хафиз, Гвидо Мебиус, Ватаннар һәм башкалар. Иске татар бистәсендә дә көне буе музыка яңгыраячак. Кайым Насыри урамында Казан сөлгесе фестивале уза. Монда Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 600-дән артык биюче һәм җырчы катнашыр дип көтелә. Ә Эмоция студиясе тамашачыларга инклюзив спектакль тәкъдим итәчәк. Инде саат 8-гә Игенчеләр сарае мәйданына килегез. Монда Татарстан Республикасының Дәүләт симфония оркестры катнашында Казан көзе концерты узачак. Кичке 6-дан гаилә үзәгендә зур бәйрәм программасы башлана. Ул кичке 10-га кадәр дәвам итәчәк. Бәйрәм Казансу акваториясында салют белән тәмамланачак. Быел ул 1-нче тапкыр уникаль пиротехник шоу белән узачак. Без урыннарны алыштырган кебек кутлаулар да төрле җирдән килеп эрешә. Чиратта Мариэл. Хөрмәтле милләттәшләр, туганнар, күршеләр. Сезнең Мариэле татарлары исеменнән барчагызны да республика бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Халкыбызда шундый әйтем бар. Күршеләрең үзеңнән яхшырак булсын диләр. Менә бу әйтем сезгә бик туры килә. Татарстан тагы да байрак тормышта яшәсен. Үзара күршелек мөнәсәбәтләре тагын да ныгысын, тамыр җәйсен. Без Татарстан Республикасы белән бик горурланабыз. Ни әйтсәң дә, безнең тамырларыбыз Татарстанга барып бәйләнә. Бәйрәм белән дуслар. Soyramadan sanduğaçlı soyrata turgan idek. O atlarını yigip kuysin dusılar kilgen deysinler. Otlarını yigip kuysin dusılar kilgen deysinler. Birgeleşip birge yaşıp bir tuğanlar deysinler. Birgeleşip birge yaşıp bir tuğanlar deysinler. Bir tuğanlar deysinler.
Күз ашып имганчы күрше Мария Эл Республикасында орап кайттык, кунакханага рәхим итегез. Бездә кунакта Татар милли үзәге җәмәгать оешмасы җитәкчесе 91.4 Сыргач Татар радиосы директоры Фәрит Аймалетдинов. Исәнсез Фәрит әфәнде. Исәнмесез. Саумысыз Фәрит. Бәйрәм белән. Рәхмәт. Иң беренче чиратта менә безнең инде үзебезнең милләттәшләребезгә, Нижгар өлкәсендә яшәүче милләттәшләребезгә шушы республика көне бәйрәм тантанасы рухы сизеләме? Сизелә инде, әлбәттә. 21 августта безнең Түбән Новгород шәһәре үзенең 8 еллыгын үткәреп узды. Бик зур тантана иде. Әлбәттә, ул чараларда безнең Татарстан да катнашты. Татарстан үзенең программасын җәлеп итте, халыкка бик матур, бик яхшы итеп узды. 30 августта инде Татарстан көнен әлбәттә без радио канал аша белгертербез. Турыдан-туры элемтә булыр Татарстан. Нинди тапшырулар әзерләнә менә шу республика көне уңайыннан? Сез җитәкләгән радиода. Без җитәкләгән радиода Татарстан көне уңаеннан махсус программалар, аның тарихы, ничек килеп чыга, нинди чаралар булганын, нинди шәхесләр турында шундый программалар чыгар. Гомумән менә Сыргач 91.4 Сыргач радиосында ниндирәк тапшырулар, ниндирәк җырлар яңгыраялар бөтенесе татар телендәме? Радиоканал татар телендә, ул тәүлек буе эшли, 24 сәгать. Аның үзенең программалары бар. Анда ул программаларда дини рухи яктан, үстерү безнең яктан, музыкаль программалар, үзебезнең җырчылар программалары һәм бүтән поздравлениялар, шундый тәбрик итүләр була. Сез бит әле Татар милли үзәге җәмәгать оешмасы җитәкчесе дә, әлеге оешманың эшчәнлеге һәм сез гомумән Татарстаннан ярдәм кулын сузуларын һәм гомумән сезнең эшчәнлекне бәялеп баруларын тоясызмы? Ярдәм сузалар инде методик рәвештә. Вот без монда килеп өйрәнәбез, дәртләнәбез, нинди нәрсәләр эшләргә икәнне күзаллап кире кайтабыз һәм шуны тормышка алыштыра. Нижгар якларында күпме татар яши? Нижгар ягында 40 мең кеше, 40 мең татар яши. Аларның яртысы авылда, 34 авыл нибарысы, вот яртысы шәһәрдә. Белгәнемчә алар бик бердәм очрашасызмы, еш очрашасыз? Очрашабыз инде, элек сабантуйлар очраштыра иде, әле сабантуйлар әле коктейль рәвештә тыелды. Әле инде соңыннан менә 800 еллыкны үткәрдек. Аннан Фәйзханов укуларында очраштык. Аннан күптән түгел М7 юл өстендә мәчет ачылды. Афәрин, субханалла. Менә авылда яшәгән татарларның тормышы аеруча кызыксындыра. Әгәр дә без ялгышмасак, менә шул халыкның яртысыннан күбрәге авылларда яши дидегез. Алар авылда игенчелек һәм терлекчелек белән шөгыльләнәме күпчелек? Казылыклары бик тәмле. Тагын нинди һөнәр ияләре бар? Безнең яктагы татарлар күбесе авыл хуҗалыгында эшлиләр. Алар иген үстерәләр, терлек үстерәләр, казы белән шөгыльләнәләр. Алар бик тырыш һәм үз-үзен кайгыртып яшәүче халык. Үз көннәре үзләре рәхәтләнеп күрә дип. Сез үзегез Казаннан ерак яшәсәгез дә, Казанга еш кайтасызмы һәм Казан нинди урын алып тора? Татарстан гомумән. Кем татар сораулары белән шөгыльләнә, Казанга кайтмыйча булмый. Аны кайтарга кирәк, әлбәттә. Монда күрергә кирәк, үзеңнең берсәк үстергә кирәк үзеңне, яхшы кешеләр күрергә. Вот. Үзеңне күрсәтергә. Мин Нижгар мишәр булсам, монда бурында булай дип утырга тишин. Хак әйтәсең, хак сөйлисең, Фәрит әфәнде, бәйрәм көнендә Манзара тапшырына кунакка килгән өчен рәхмәт яусын. Барлык Нижгар татарларына һәм инде Түбән Новгород өлкәсендә яшәгән бөтен милләт вәкилләренә кайнар күптин күп шуктин шук сәлам. Рәхмәт, сезгә дә бик зур рәхмәт. Сезнең белән саубуллашабыз. Инде Казанга бәйрәмгә килгән кунаклар рәхәтләнеп күңелләшсен иде бүген. Шундый теләктә дәвам итәбез. Кыска вакытлы рекламага тукталыйк. Бәйрәмгә Татарстан халкы гына түгел, бик күп туристлар да җыела. Мәркәзебез Казанны алар күз алдына ничек китерә? Монда килгәч нәрсә белән очраша? Нинди уйлар һәм хис кичерешләр белән кайтып китә? Мифлар һәм чын барлык нинди? Чит илгә барганда безнең ул ил турында ниндидер күз аллавыбыз була. Ә инде ил белән якыннан танышкач, бөтенләй башкача булып чыга. Татарстан Казан белән дә шулайрак. Туристларның да безгә бәйле күз аллаулары бар. Әйдәгез алар белән танышыйк. Беренче миф. Имеш Казанда милли киемнән йөриләр. Ир-атларның башында түбәтәй, хатын-кызларында яулык яисә калфак.
һәм Казанга килгәч, шын барлык белән очрашалар. Монда да Ауропаша кинәләр икән бит. Икенче миф, Казанда татарча гына сөйләшәләр. Гарәп телен яхшы беләләр, әмма рус телен юк. Тут так красиво. Лиль, а сфоткай меня, пожалуйста. Давай. Өченче миф, Казанда көн сайын чәкчәк белән чәй эчәләр һәм бер чынаяк белән генә чикләнмиләр. Монда дөрестлек юк түгел. Без чәйне чыннан да бик яратабыз, әмма безнең бит әле башка тән-томнарыбыз да бар. Чәкчәк түгел, эш-пешмәк та көн сайын эләкми әле. Тагын бер миф, монда татар җырларын тыңлар икән һәм һәрбер кыз оста итеп халык биюен бии. Әйе, без халык биюен бии беләбез, әмма аны бик сирәк биергә туры килә. Ә инде колакчыннарыбызда татар җырлары белән бергә рус һәм инглиз җырлары да яңгырый. Туристларның күбесе Казанда яшәүчеләрнең барысы да атта йөри һәм йортта яши дип уйлый. Бу миф мөгаен иң кызыгыдыр. Кайбер туристлар әле һаман да шулай дип уйлый икән. Имеш, Россиядә урамда аюлар йөри. Бу дөрес, тик алар җәяү түгел, машинада йөри. Фокс бакчасыннан ерак китмичә генә кунагыбыз белән әңгәмәне дә нәкъ шушында оештырырбыз. Сез дә минем кебек аэрокосмик инженерның кем икәнен белмисез икән, кунакхана безгә рәхим итегез. Әллә син беләсең? Нишләп белмәскә? Бездә кунакта Америкада яшәп, бүгенге көндә Татарстанга кайтып эшләргә яшәргә теләүче аэрокосмик инженер Надир Баһавиев. Дөрес. Исәнмесез, Надир? Иң элек аэрокосмик инженер кем ул? Менә биналарны инженерлар төзиләр, машиналарны инженерлар төзиләр. Аэрокосмик инженер я самолетларны, очкычларны төзи, я космоска очучы космик корабларны төзи. Бу инженер өлкәсендәге иң катлаулы эш тирәме шулай бит? Әйе. Космик инженерия. Әйе, ул иң югары инженер, аңардан бәлки югарырак ул инде фәнни кешеләр, фәлсәфә кешеләр һәм иҗат кешеләре. Ә менә Татарстаныбызда әлеге юнәлеш ул киң җәелгәнме? Аэрокосмик аэронавтический инженер заводларда эшли торган яңа самолетлар, аңсат вертолетларын ясый торган инженерлар инде бар. Бездә машина төзүче, самолетлар төзүче компанияләр бар. Менә хәзер ракета һәм космик җиһазларын төзүче компанияләрне дә башлыйбыз. Димәк, сине курыкмыйча татарның Илон Маск дип әйтеп була. Илон Маскны төньяк Африканың Надир Баһавиева дип әйтергә була. Аңлашылды. Шулай ук син менә күп еллар Америкада яшәгәннән соң Татарстанга кайтырга булдың. Сәбәпләре? Беренчедән башка халыкларга хезмәт итәргә арадым, служу татарым. Аннан соң мондагы инженерлар бик акыллы һәм Илон Маск аларны бөтенсен үзенә җәлеп итеп урлап бетерми, шуңа күрә акыллы инженерлар миңа килеп бергәләп конструкторлар бюросын төзәргә өметләнәм. Менә шул өметләреңә синең Татарстанда киртәләр юкмы? Бүтән ишекләр ачык, рәхәтләнеп, җиңсезганып эшкә керешә аласың. Әйдәгез әле, Надир, керегез дип, сөйләшик әле дип. Әйе, минем белән бөтенесе сөйләшәләр, әмма сөйләшүдән башка әлбәттә инвестицияләр дә кирәк, инженерларны да җәлеп итеп бергәләп командаларны төзәргә кирәк. Анысы инде әкрен эш, шуның белән хәзер мәшгульмен. Менә Илон Маскны әйтеп киттең, Америкада инде ул бик яхшы инженерларны шүпләп, үзенең командасына җыя. Ә менә син ул инженерларны ничек җәлеп итәргә җыйнасың? Ничек менә ул сәләтне күрергә, белергә?
Сез дә ярдәм итәсез, бу интервьюлар. Аннан соң мин күп итеп вакытны китапханәдә үткәрәм, төрле лекцияләрне алып барам. Кызыксынган инженерлар мине күрергә киләләр. Шулай итеп әкренләп үземнең брендны үстереп, инде кешеләргә минем ниятләрем турында сөйлим дә, кешеләр миңа Әңгәмә халыкка тарала, халык кызыксынып инде шушы юнәлеш белән эшләүчеләр сиңа мөрәҗәгать итәләр, шуннан барлыкка килә диалог, әлеге диалог эшкә күчә һәм эш үсештә Аллага шөкер аңлаучы, дөресме? Әйе, инженерлар ишетсәгез, миңа килегез. Надир, хыялыгыз. Казаннарны күрегез. Йылдызат, урысча звездолетны төзергә һәм башка йылдызларга таба очарга. Аңа миндә 50 ел бар, һәм бездә аэрокосмик индустрияны башлап, башта космоска чыгабыз, аннан соң инде космоста төрле җиһазларны төзи башлыйбыз. Менә 50 елда, миңа 87ләр булгач, инде бик зур космик корабны төзеп, башка йылдызларга очабыз. Әйе, без хәзер үк сезнең космик корабльгә утырып, төрле планеталарга сәяхәт кылырбыз. Ләкин утырганчы әңгәмәне төгәлләгәнче бер сорау бар, рөхсәт итсәң, Надир. Менә безнең һәр бит инде тел турында сөйләшү киң таралганнан тарала бара. Син Америкага ничәнче елда күчеп киттең? 2002, 18 ел булды инде. 18 ел димәк, син инде ни бары ниндер яшүсмер бала булган вакытында, 11-12-13 яшь тирәсендә күчкәнсең Америкага. Менә шул телне саклап калыр өчен сиңа кем ярдәм итте? Әти-әниме яки аралашучан мөхитме, яки син Татарстан белән гел әңгәмәдә идең? Әлбәттә, әти-әниемдә мин укыган 2-нче татар гимназиясендә бик булышты. Үземдә күп итеп аңладыңмы? Ничә сораган? Шигырьләрне укыдым һәм ТНВ-ны YouTube'лардан карыйм. Һәм шул ук вакытта татар телен саклар өчен мин татарча фәнни статьяларны чыгардым. Беренчесе термотыш реактор турында, икенчесе йылдыз ара этәргеч двигатель турында. Алар бөтенесе хәзер Татарстан Фәннәр академиясендә бар. Шуңа күрә татар телен саклар өчен безгә татар телендә космос һәм фән белән шөгыльләнергә кирәк. Әйе, ул шулай ук фән теле дә булырга тиештер. Күреп торасыз, 2нче гимназияны тәмамлап та Илон Маск булырга мөмкин. Республика көне булгач, бер Казанда гына кайнамыйча, Казаннан ераграк китеп, әз генә сәяхәт кылыйк. Ераклыкны аның җир буенча үлчәсәк, ни бары 190 чакрым, ә булай бездән бер дигәндә барып кайтабыз. Алабуга шәһәренең Александр паркына юл тотыйк. Әлеге паркка нигезне 1866 елда салалар. Ул патша Александр II исемен йөртә. Әлеге бакчаны Англия парк архитектура принципы буенча коралар. Агач үсентеләрен Алабуга сәүдәгәре Николай Сахиев чит илдән махсус заказ белән кайтарта. 4,5 гектар мәйданлы территориягә 147 төрле үсемлек утыртыла. Аларның күбесе бүгенге көнгә кадәр сакланыла. Александр бакчасы бик күп дистә еллар каланың иң популяр урыны була, биредә кичләрен биюләр оештырылган, балалар өчен уен мәйданы булган. Узган гасырның 90нчы елларында Александр бакчасы үз популярлыгын югалта, бирегә кеше йөрми башлый. Сукмак эзләре югала. 2010 елда шәһәрнең 1000 еллыгына паркны яңартырга карар кылына. Бакча чистартыла, биредә скамия, фонарьлар урнаштырыла, фонтан эшли башлый. Һәйкәлләр барлыкка килә. Һәр йортның сакчысы булган кебек, әлеге паркның да үз эте бар, менә инде шундый һәйкәле, ул урам этләренә багышланган. 2013 елда биредә гашыйклар аллеясы барлыкка килә. Бу танышу, кавышу һәм хәтта дуслашу урыны да. Һәр хәлдә тимер конструкциялар бу хакта бәян итә. Паркның берлешендә менә шундый тимер агач урын алган. Ул киләчәк буын агачы дип атала һәм биредә Алабугада туып үскән һәр кеше дә аның ботакларына я шундый йозаклар, я тасмалар элеп китә ала. Заманча төсмер алган бу бакча республикабызның яңа парк скверларынан бик нык аерыла. Тышкы кыяфәте белән генә түгел, үзенең гадәти булмаган атмосферасы белән дә.
Алабуга шәһәренә сәяхәт кылсагыз, 2 гасыр тарихы булган Александр паркын читләтеп үтмәгез. Бирдә һәрбер кеше үз күңеле өчен хуш килгән урынны һичшиксез табыр. Алабуганың Искәндәр, ягъни Александр паркыннан үзебезнең Казаныбызга әйләнеп кайттык. Бәйрәм җыр моңнарсыз үтмәс, шуңа күрә җыр кайгыларны җиңәргә дә, шатлыкларны ишәйтергә дә кирәк шул. Шуның айдан кунакханәгә рәхим итегез, бездә кунакта баянчы Динар Бәдретдинов. Исәнмесез, бәйрәмнәр белән барыгызны. Бәйрәм белән, Динар. Әйбәт, Аллага шөкер, үзегезнеке. Безнеке дә бик шәп. Син гаиләң белән нинди паркларда йөрергә, ял итәргә яратасың? Безнең иң яраткан парклар балалар уйный торган җирдә. Балалар инде күп яраталар безнең Кальдоскоп дигән паркны, чөнки анда балаларга уйнарга бик күп горкалар. Һәм инде безнең якын тирәдә парк Горького һәм Горькинск-Аметский лес та. Бәйрәм дигәч менә син бит инде без бөтенебез дә беләбез, хәбәрдар, чит илдә туып үсеп, Татарстанга кайткан үзебезнең милләттәшебез, шулай бит? Әйе. Менә бәйрәм дигәч күз алдына сиңа нәрсә килеп баса? Татарстан Республикасы туган көне дигән. Әлбәттә инде татар көйләре иң горур безнең татар гимныбыз. Аны яңгыратмыйча булдыра алмыйбыз бүген. Рәхим. Әлбәттә. Вокзал, узатулар, каршы алулар, Казаннан китүләр яки Казанга кайтулар искәчә. Кайтулар булсын инде. Беләсеңме ни өчен сөйләсең? Ни өчен? Чөнки 2 сәгатьлек бәйрәм тапшыру ахырына якынлаша. Артыңда нинди бина икән беләсеңме? Шамалый. Татарстанда яшәгән барлык милләттәшләребезгә һәм башка милләт вәкилләренә бар тик уңышлар, сәламәтлек һәм Татарстаныбыз чәчәк атуын теләп калабыз. Рәхмәт, Динар. Рәхмәт, Динар. Үзеңсең бәйрәм көндә ни эшләячәксең? Нинди программа төзедең бүгенгә? Әлбәттә, бәйрәм көнне инде без көнебезне башлап җибәрәбез. Театр Камал каршына, Камал театр каршына уйнагыз гармоннар бәйрәмендә. Анда сине дә күрә алачакбыз. Алла бирсә, аннары безнең марш була, Кремль ягына таба барабыз бөтен баянчылар белән бергәләшеп. Һәм инде обедтан соң безнең Татар бистәсендә Казан сөлгесе дигән фестиваль узачак. Анда инде әлбәттә чыгыш ясыйбыз. Қалды иш Казан сөлгесе. Аны әле үзгәртеп кайбыш Казан сөлгесе дип җырларга яраталар. Әйе. Һәм шуның белән инде аннар кич белән гаилә белән үткәрәбез инде бәйрәмне Алла бирсә. Афәрин, искиткеч программа. Казан, Татарстан синең йөрәгеңдә нинди урын биләп тора? Иң зур урынны билгеләп тора, чөнки мин үзем чит илдә туган булсам да, минем туган җирем Казан, Балык бистәсе районы, шушы тирәләрдә үстем инде мин, шуңа күрә бик яратам Казанны. Кая барсам да, гел Казанны сагынып кире кайтам. Димәк, син һичшиксез Татарстанны яратасың. Әлбәттә, кая гына барсам да, гел Казанымны сагынып, рәхәтләнеп туган ягыма кайтам. Без тапшыруны, әйдә, рәхмәт. Әйе, без бөтенебез дә Татарстаныбызны яратабыз һәм тагын бер кат аңа үзебезнең мәхәббәтебезне күрсәтәчәкбез. Динар, синең ярдәмеңдә. Татарстан сине яратам дигән җыр белән тапшыруны башлаган, ник шулай төгәлләсәк дә дөрес булыр дип өметләнәбез. Сездән хәтерлисеңме? Әйдә үзгәртеп җырлыйбыз. Әйдә. Синең версия башла. Яратам сине Татарстан. Нәрсә өчен? Манзараларың өчен. Аңлар. Әйдә күпләрне яңадан. Һәр син сорап бар миннән нәрсә өчен яраткан. Мин яратам сине Татарстан. Нәрсә өчен? Камал театрың өчен яратам. Тенвалар, манзаралар өчен, Луизалар өчен яратам. Тенвалар, манзаралар өчен, әти-әни өчен яратам. Газиз гаиләм өчен яратам. Татарстан сине яратам. 2 сәгать дәвамында бәйрәм чыгарылышына синең белән безнең манзара тапшыруның бөтен иҗат төркеме алып баручылар һәр көн, һәр минут, һәр секунд Татарстанны яратучы Луиза Закиров белән Алмаз Гәрәев булдылар. Мәңге яшә.
Сөйіклі ватаныбыз. Келесі шырашларға қадар сау болғыз хөрмәтләребез. Динар, дәвам ет, мен яратам сені Татарстан. Жеңдік бейтмінсінде. Милеш алған едім. Бұл бақшада милеш те тәмлі екен. Ертеден берлі ошаған yok, ауыз етіп қара. Рахим етегіз байрамға. Біз сізні мұнда күтеміз. Жырла. Ғазиз халқым үшін яратам. Татарстан сені яратам.